Ярминкәгә көне яңгырлы булса да халык шактый җыелган иде. Сәүдәгәрләрнең хәләл көче белән җитештерген продукциясына ихтыяҗ зурдан булды. Тавык фаршы, яңа суйылган козлар, бол һәм козылык, сыер ите бай ассортиментта тәкъдим ителде. Менә ярмарка дигән чыктык әле, яңгырга карамадык. Менә ярыйсы гына ярмарка. Рәхмәт оештыручыларга шул нәрсә итәсең. Күні яңгырлы булуга карамастан да менә без үзебездә чыктык әле, кеше йөрий. Кирәк яракларны алдык. Олма алдык, колбаса алдык, Сарман районыннан килгән. Шуңа күңелле ярмаркалар кирәк инде ул. Мөсимдәге ярминкәләр һәрвакыт халыкны бер йодрыкка туплый. Күпләр ярминкәгә таныш белешләрен күрергә, дуслар белән аралашырга дип тә чыга. Өстән яңгыр явып торуга карамастан, бәйрәм рухы урамның һәр почмагында сизелә иде. Көннең начар булуына карамастан, халык та ярминкәдә сатар әйберләре дә бар, алучылары да бар. Үзебезнең мөсим сатучылары белән Чоллы шәһәре, Сорман районнарыннан да сәүдәгәрләр килгән иде. Халык өчен продукция кулай бәядән тәкъдим ителде. Мал һәм кош ите быел аеруча тансык булган алманы халык хәтта чират торып алды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөсим телевидениесе.